Балаларда халык традицияләренә мәхәббәт тәрбияләү максатыннан чыгып, 17 июль көнне Сабантуй мәйданының чишмә янында балалар мөселман Сабантуе узды. Бәйрәмдә район үзәгенең Тәүбә мәчетенең көндезге лагерына йөрүче балалар һәм теләгән кешеләр катнашты. Күркәм чараны Тәүбә мәчете оештырды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bugün de Allah'ın rahmeti bilen matur, görkem, nurlu balalarımızın, özümüzün arayınımızda olgan dini Müslümanların Sabantuyun ötkərəgə uyladık. Allah'ın rahmeti bilen bana bugün uyuştuk, jiyiliştik. Hem Allah'a Teala şundi matur, güzel pagodalar birdi. Allah'a şükür. Ben şuşu ayını devam etken bizden 25 iyun günü başlandı детский мусульманский лагерь при центральной мечети село Верхний Иркеевльский районы. Hem şuşu meşitte yürüyen balalar, meşitte yürümegen balalar olsan kimler keldi bugün keldiler. 18 iyul günü özümüzün özek meşitimizde balalarının Kur'an beygisi yarışı olacak inşallah. Şunun bilen lagerimiz tamamlana kanikulga toktayız. Allah-u Teala yerden itişkenlerge şuşu мероприятияларны şuşu детский balalar lagerin uyuşturga yerden itkенlerge hem gümümen kimler katnaştı, kimler yürüdü, eti-enilerine barımızga da isenlik, sağlık, eminlik, tanışlık bilen şuşulay balalarımızın şatlıkların körüp güne selamet bulup imanda, ihsanda yaşaolarımızı Allah-u Teala barımızga da nasip kılsa idi. Mübarek basın şuşu beyramlarımız hem Allah'ı günlerimizde hem yıllarımızda illerimiz tanış bulup birdemlikte milletçiliksiz tatu bulup bəxtli bulup selamet bulup Allahu Subhanahu ve Teala rayonumuzga bulsun, respublikamızga hem özümüzün büyük vatanımızga tanışlık hem özümüzün başlıklarımızga da Allah-u Teala yerden birsin inşallah. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Балалар өчен төрле мавыктыргыч, кызыклы уеннар, ярышлар, сабыйларны рухи, әхлакый тәрбия бирүгә юнәлтелгән чаралар әзерләнгән иде. Әйдәгез, табигатьне саклык темасына рәсем ясау бәйгесендә балалар үз күзлекләреннән кәгазьгә табигатьне ничек сакларга, якларга турында рәсем төшерде. Һәр рәсем үзенчәлекле, эчтәлекле иде. Балаларның үз куллары белән пешерелгән ризыклар, кул эшләре бәйгеләре жюри әгъзалары тарафыннан югары бәяләнде. Динебезгә багышлаган шигырь уку бәйгесенә дә балалар зур әзерлек белән килгән иде. Инде хәрәкәтчән, тапкырлыкны, җитезлекне сыный торган шүлмәк вату, кашыкка йомырка салып йөгерү, көянтә чиләк белән су ташу, капчык киеп йөгерү, аркан тарту кебек милли уеннарында балалар аеруча зур теләк белән катнашты. Һәр катнашучы бала тәмлекәчләр, истәлекле бүләкләр алып куанды.
Ямле табигать кочагында оештырылган футбол уены да бик җанлы үтте. Уен 4-4 исәбе белән дуслык белән тәмамланды. Еще раз. Молодец. Молодцы. Молодец. Уня. Еще. Молодец. Еще раз. Вот так. Пошел. Мухаммад. Все, запали. Молодец. Молодцы, ребята. Молодцы. Молодцы. Выпинывай. Yaxşı. Давай. Уня. Молодцы. Ойдарны. Давай. Балалар рәхәтләнеп уйнаган, күңел ачкан арада хатын-кызлар табын әзерләде. Казаннарда телеңне йотарлык аш, пылау пешерде, чәй кайнатты, күркәм табын кырды. Бүгенге балалар сабантуеның иң беренче оештыручысы булып Рөстәм хәзрәт торса, аның янында мөгаллимнәребез Фазлетдин, Коръан хафиз Фазлетдин хәзрәт, аның иптәше Зәйнәп ханым бик күп көчләрен салдылар. Алар янында шулай ук бу эшләрне һәр берсенегендә зур ярдәмче булып Илвира ханым аларга ярдәм итте. Ул шулай ук балаларны ашау мәсьәләсен аның өстенә йөкләтелгән иде. Ул аны зур шундый тырышлык белән башкарып чыкты. Бүгенге сабантуенда да ул бөтен ашау хәстәре аның өстендә булды. Килгән әти-әниләр, нәнәйләр, картәтәйләр Илвира ханымның кул астында матур итеп табын әзерләнде. Алар инде һәр берсе дә зур көч салып, тырышлык белән шундый матур бәйрәмне ямьләп тордылар барсы да. Безнең бүген бәйрәмебезгә катнашкан барча әти-әниләргә, балаларга, хәзрәтләребезгә барысына да зур рәхмәт белдерәбез. Бүгенге бәйрәм бик матур булды. Рәхмәт. Танауларны кытыклап, тирә-якка тәмле исләр таралды. Һәм табын янына чарада катнашучылар җыелып, әзерләнгән ризыклардан авыз итте. Пешекчеләргә, оештыручыларга рәхмәтләрен белдерде. Лагерь очень хороший. Мы много всего узнаем, учим суры, дуа. Очень вкусно нас кормят в лагере. Очень интересные игры мы придумываем. Очень добрая учительница. С сестренками вместе хожу. А вот сегодня как проходит сабантуй? Тебе нравится? Да, очень нравится. Тут можно всяких цветов пособирать, букет сделать. Мы устроили разные конкурсы. Конкурс выпечки у нас был, конкурс рисунков, конкурс рукоделия. Играем в разные игры. Вот бег в мешках, бег с яйцом в ложке. Вот. Футбол мальчики играют. Одним словом, очень интересно. Безне мәчеттә үрәтләр акыллыкка, тәхәрәт алырга үрәттеләр. Бүген сабантуйда канатлар тартышты, подарокларны күп бирделәр. Рәхмәт итәбез укытучыларыбызга, Рөстәм хәзрәт абыйга итәбез рәхмәт, безнең укытучылар Разилия апага. Без бик озак көттек шы сабантуйны. Монда бик күңелле уеннар уйнаталар. Рәхмәт әйтәбез безнең организаторларга, укытучыбызга, Рөстәм хәзрәткә, Зәйнәп ханымга. Күркәм чара бергәләп җыелып намаз уку белән тәмамланды. Allahu akbar.
Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ойгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясы.